Мәхәббәтсез гомер, кояшсыз көн. Җаныңда да караңгы, өеңдә дә. Ә син яшә җылыга тилмереп, яшә. Күпме хыялда йөртеп, күпме тилмереп. Нишләптән дә рәхәт талчыгу юксың. Димәк, ул көткән мәхәббәт давылы купмаган. Күпме янып, күпме өзгәләнеп. Шакыр гына, син әйдә дию белән җир читенә ияреп китәрдәй тәвәккәллек бар миндә хәзер. Кешегә әйтсәң, кеше ышанмаслык. Әйдә, ут күбәләге булып, утка ташланыйм. Бер җылыныр өчен үземне дөрләп торган учакка атыйм. Гомер буе салкын кочакта туңып яшәгәнче, утка очкан күбәләктәй янып үлүем артта.